Хайырлы иртә, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда яңалыклар программасы студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Безнекеләр булдырды. Мәскәүдә узган Россия Милли театр премиясын тапшыру тантанасында Татарстан театрлары алтын битлеккә ия булды. Шумбай дусларын җыя. Әкият Татар дәүләт курчак театрында халыкара фестиваль башланды. Йөрәк белән күрәм һәм ишетәм. Ярдәм хәйрия фонды каршында оештырылган проект беренче нәтиҗәләрен ясады. Бүген синоптиклар урыны белән бераз яңгыр фаразлый. Язучан болытлы һава. Җил төньяк көнбатыштан секундына 11 метрга кадәр җитә. Көндез 20-22 градус җылы. Татарстанның югары уку йортларына 22 меңнән артык бюджет урыны бирелде. Әлеге күрсәткеч соңгы 3 елда артуга бара. Бу хакта Республика министрлар кабинетында узган брифингта хәбәр иттеләр. 3 эре уку йортына бюджет урыннарының 70%-ка якыны бирелгән. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк, Татарстан бюджет урыннары саны буенча алдынгылар рәтендә. Хәзерге вакытта документларны урта махсус уку йортларын тәмамлаучылар тапшыра. Ә мәктәпне тәмамлаучылар киләсе атнада қолларында бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре булгач тапшырачак. Казан университеты ректоры хәбәр иткәнчә, БРИКС саммиты узу сәбәпле Казан федераль университеты киләсе уку елы башын 1 сентябрьдән 1 ноябрьгә күчерде. Моңа кадәр студентлар теоретик белемнәрне мөстәкыйль ала. Бүгенге көндә кабул итү кампаниясе 45 югары уку йортында уза. Шуларның 28-е дәүләт уку йортлары. Шушы көннәрдә Апас районында социаль фонд хезмәткәрләренең республика күләм спартакиадасы узды. Чараны республика социаль фонды идарәсе белән берлектә уздырдылар. Районның Грантау ябык футбол манежы. Социаль фонд хезмәткәрләренең республика күләм спартакиадасына барлыгы 6 районнан 100дән артык катнашучы килгән. Финал ярышларын ачу тантанасы район башлыгы Айрат Җиһаншин, республиканың социаль фонд идарәчесе урынбасары Наил Сафиуллин катнашында барды. Благодарить за то, что выбрали нашу площадку. Пожелаю вам крепкого здоровья, успехов и командного духа. Здесь как раз собрались победители среди клиентских служб по 6 видам спорта. Чарада район башлыгы рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Катнашучылар районның төрле спорт корылмаларына таралды. Алар барлыгы 6 төр буенча көч сынашты. Национальный конференцияда буада 6 район içinde birinci урынны алдык. Аннан Азнакайга бардык. Анда теннис буенча беренчелекне алдык. Хәзер инде үзебезнең отделениедә кешеләр команда белән уйнап беренчелекне алырбыз дип уйлыйбыз. Безнең районда әлеге шушы спорт төрләре белән шөгыльләнү буенча гомумән бүтән мөмкинлекләр тудырылган. Инде республика күләм ярыш үткәрү ул безнең өчен зур шатлыклы вакыйга. Чөнки киләләр, күрәләр апасы матурлыгын, төзеклеген, безнең спорт объектларын күрәләр, безнең эшчәнлекне күреп китәләр. Мондый чаралар күбрәк булса да без каршы түгел, үткәрергә риза. Нәтиҗәләр буенча 3нче урынга Казанның Идел буе районы, 2нче урынга Ярчаллы ия булды, 1нче урынга исә Буа районы командасы лаек дип табылды. Алия Галиуллина, Гөлназ Валиева, Татарстан яңалыклары, Апас районы. Татарстанда балалар өчен ял оештыру мәсьәләләре буенча кайнар линия үткәрелә. Ул бүген 26 июньдә иртәнге 10-нан кичке 4-кә кадәр эшли. Кайнар линиягә мөрәҗәгать итеп килеп чыккан кыенлыклар, баланың лагерьдәге проблемалары, хәл ителми калган мәсьәләләр турында сөйләргә мөмкин. Шулай ук балалар ялын яхшырту буенча тәкъдимнәр белән дә уртаклашып була. Шалтыратулар экранда күрсәтелгән телефоннар буенча кабул ителә. Буа районы Ямбулат авылыннан Николай Попов махсус хәрби операциядә катнашуга контракт төзергә рөхсәт итүләрен озак көткән. Сугышчан тәҗрибәсе булган отставкадагы хәрби инде өлкән яшьтә булуына карамастан өйдә кала алмый. Ул былтыр апрель аенда китә. Аны өйдә хатыны, балалары, оныклары көтә.
Юл кырыйыннан ерак урнашмаган җыйнак кына йортны тиз таптык. Ашык йөзле Галина Николаевна хәзер хуҗабикә урынында да үзем, хуҗа урынында да. Хатын ялгыз гына зур хуҗалык тотан, терлекләр карый, азык хәстерли, кулына шалгы алып пешен дә чабан, ә йөрәгендә туктаусыз көтү, иреннән хәерле хәбәрләр килгәннән. Хәләленең махсус хәрби операциягә китүен ул тыныч кабул иткән. Тамырларында хәрби каны аккан иренең өйдә кала алмаячагын ачык белә иде инде. Он сам по желанию пошел уже добровольцем. Ул үз теләге белән китте. 58 яшендә үк китәргә теләгән иде, алмадылар. Аннары 60-ка кадәргеләргә контракт төзергә рөхсәт итүче указ чыккач китте. Хәзер гаилә башлыгы 2нче ел хезмәт итә. Алгы сызыкка җибәрүләрен үзе сораган. Узган елның ноябрендә снаряд шартлаудан каты яраланган. Аны аңсыз килеш сугышчан иптәшләре ут эшеннән алып чыкканнар. Реабилитациядән соң гаилә башлыгы кабат СВО зонасына китә. Аны хатыннан башка кызы Оксана, улы Дмитрий 8 оныгы өзелеп сагыналар. Балалар әтиләре булмаганда әниләренә таяныч булырга тырышалар. Бигрәк тә кызы гаиләсе. Алар якында гына яшиләр. Барысы да әтиләре белән чын-чынлап горурланалар. У нас папа всю жизнь военный. Безнең әти хәрби кеше, ул илебез өчен бар нәрсәгә дә әзер, ул патриот. Гаилә үз героеның исән-имин әйләнеп кайтуын тели, әлбәттә җиңү белән кайтуын. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Бу көннәрдә Россиянең китапхана җитәкчеләре виртуаль китапханәләр булдыру һәм төзекләндерү турында фикер алышты. Беренче чиратта сүз китаплар бирүне автоматлаштыру, гәҗит, журналлар, открыткалар өчен саклагычлар булдыру, фәнни һәм заманча әдәбиятка бушлай керү мөмкинлеге булган электрон китапхана кушымталар турында барды. Планда бердәм кушымта эшләү, теркәлү дәүләт хезмәте аша узачак. Анда QR-код алгач, илнең теләсә кайсы китапханәсенә эләгергә һәм әдәбият алырга мөмкин. Вебинар Казан Digital Week форумы алдыннан үткәрелде. Ул Казанда сентябрьдә уза. 2022-2023 ел йомгаклары буенча Алтын битлек Россия Милли театр премиясын тапшыру тантанасы булды. Әкият Курчак театрының авиатор спектакле 3 номинациядә премия яулады. Иң яхшы актер эше, иң яхшы режиссер һәм иң яхшы спектакль. Шулай ук Кариев театрының Рөстәм маҗаралары спектакле дә махсус бүләккә ия булды. Ә Камал театрыннан Булганчык еллар мөһаҗирләр спектакле 2 номинациядә, зур формадагы иң яхшы драма спектакле һәм костюмнар буенча иң яхшы рәссам номинацияләрендә лауреат исеменә лайык булды. Әкият Татар дәүләт Курчак театрында 5-нче халыкара Шымбай фест фестивале башланып китте. Быел 14 төрле спектакль тәкъдим ителә. Шулар арасында Белоруссиядән, Азербайҗаннан килгән коллективлар да бар. Беренче көнне Әкият Чуваш дәүләт Курчак театры тамашачыларга «Сказка о добром сердце» спектаклен күрсәтте. Шымбай фест фестивале үз эшен 2 июльгә кадәр дәвам итә. Һәрбер спектакльне үзебез видеодан карап сайлап алдык һәм аларның һәрберсе үзенең тамашачысын табар дип өметләнәбез. Балалар да, өлкәннәр дә. Без Башкорт дәүләт Курчак театры килдек Өфе каласыннан. Ошо менә 5-нче халыкара Шымбай фест фестиваленә бик куанып, ошо фестивальгә сакырган һәм без куанып, шатланып, иң якын туганнарга, кунакка килгән күк хисләр менән, җылы хисләр менән һәрвакыт килеп, матур аралашу корып торабыз, Аллага шөкер. Һәм дә инде без бу фестивальгә алып килдек яңарак кына сыккан спектакльнең премьераһы. Ул да булһа, Һабантуй дип аталган спектакльнең премьераһын бер тапкыр уйнадыкта, берничә тапкыр тамашачыларга, балаларга күрсәтеп, ныгытып, менә әлеге вакытта фестивальгә алып килдек. Ул да булһа 30 июньдә сәгать 11-дә Әкият театрының олы залында булачак ул спектакль. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Ярдәм хәйрия фонды каршында күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен йөрәк белән күрәм һәм ишетәм исемле тернәкләндерү курслары эшләп килә. Сәламәтлеге шикле 245 кеше ел ярым эшендә тернәкләнү үткән. Проектта Төмән, Курган, Чиләбе, Махачкала, Самара, Татарстан, Удмуртия, Кавказ һәм башка төбәкләрдән начар күрүчеләр катнашкан. Проект 2006 елда эшчәнлеген башлап җибәрә. Тәҗрибә туплап, белем бирү алымнары төзелгән, белгечләр булдырылган. Шуның дәвамы булып, 2023 елда яңа сулыш белән, йөрәк белән күрү һәм ишетү дип аталган проект үз эшен башлаган.
Мәктәп укучыларының гомум шәһәр чыгарылыш көне билгеле булды. 28 июньдә Казанның 200 белем бирү оешмасыннан 6000-гә якын укучы бергә җыелачак. Бәйрәм Татнефть аренада уза. Кичәнең кульминациясе булып, чыгарылыш һәм укытучылардан торган хор булачак. Икенче көнне Татарстан башкаласында яшьләр көне билгеләп үтелә. Төп чаралар Урам экстрим паркында уза. Иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр кунакларны ярышлар, мастер-класслар, Россия эстрадасының яшь башкаручылары катнашында концерт көтә. Туган авылым утарында Татарстанда яшәүче төрле милләт халыкларының милли ризыкларын пешерүгә багышланган чаралар еш үткәрелә. Шушы көннәрдә үзебезнең татар ашларын таныту максатыннан даими эшләүче Гөлчәчәк остаханәсе ачылды. Милли ризыклар белән бергә анда тагын нинди үзенчәлекле мөмкинлекләр барлыгын хәбәрчебез Мөршидә Җихан күреп кайтты. Biz bugün birige Tuğan avlumda Gülçeçek dip atalgan interaktiv aşamlıklar pişirü muzeyine kildik. Hem biz hazır gübediye pişirecekbiz. Mine mında şuşunday al yapkışlar birip karşı alalar. Minanı hazır kiyem. Her işning de jayı var, bıtkanın da mayı var degендей, elekiden kalgan gadet boyunca iş Bismillah etip başlana. Bismillahirrahmanirrahim dip başlasam, bigerek de rizık pişirgende, şul rizıkna aşağında işkende, bu indi rizıkka plus 100 bal tağın istep koya. Туган авылым milli сәяхәт утарында 60лап кешегә гүбәдия ясау өчен урын әзерләп куелган. Араларында әле беренче генә тапкыр гүбәдия сүзен ишетүчеләр дә, Кадрия ханым кебек гүбәдиянең кортын да үзе әзерли белгән хуҗабикәләр дә бар. Ул төп оештыручы Радик Абдрахмановны milli җанлы шәхес дип атап, Гөлчәчәк milli үзәгенә чиккән сөлге бүләк итте. Birige kilip, şuşu üretü derslerinde türlü Tatar halı aşları pişirge öğrenemiz. Mine bugün mında kilişler biz bütünümüzde 60 kişiye ezirlengen üstelde bizge gübediye pişirip karıyız. Yani gübediye yasap karıyız. Hem indi gübediyeni barımızda bile biz, ol bizden konak suyu, Tatarның konak aşı. İndi mine şuşu izgi niyetli. Tuğan avulunun mında jitekçileri, izgi niyetli jitekçilerine selametlik, uzun ömür, kileşek işlerinde umuşlar tileybiz. Biz сөйләшкән арада гүбәдия пешерү ustaсы Әминә эшкә дә керешкән. Барыбыз да аның өйрәткәннәрен диккать белән тыңлап калышмаска тырышабыз. Арабызда 2 куян койрыгын тотучылар да бар. Гүбәдия дә ясый, әзерләү табынындагы хәләтне социаль челтәрләргә дә җибәрә. Ул арада баш оста дөгене күп салмагыз, шикәр кымының да чамасы булсын, май салырга онытмагыз дип искәртеп ала. Песок күп кирәкми, менә әз генә шулай каплап торса безнең кортыбызны шул яхшы була инде. Ул кушканны барыбыз да үтибез билгеле. Бу шул хәтле кызык чара. Иншалла безнең туган авылымның яңа ничек атала кунакларны чакыру дигән урын ачыла. Шул хәтле кызык ул булачак. Монда үтәчәк мастер-класслар. Кеше килеп монда гүбәдияләр, эшпишмаклар пешерергә өйрәнәләр. Ул бит безнең өчен, татарлар өчен бик зур вакыйга. Чөнки безнең балалар өчен, балаларның балаларына безнең традициялар булырга тиеш, дәвам итәргә тиеш. Һәм Әлфия Авзалованың үзәгеннән монда ук Әлфия Авзаловадан эшләячәкләр Әлфия Авзалованың пәрәмәчләре. Менә шундый матур вакыйга. Зөлфия ханым береге өйрәнчек буларак кына килмәгән. Әлфия Авзалова үзәге дә туган авылымда урнашкан. Чыннан да, Әлфия апабыз үзәге ачылышы хәерле сәгатьтә булган күрәсең. Аннан соң бер артлы никадәр проектлар тәкъдим ителде. Кунакларга, туристларга күрсәтәбез безнең традицияларны, өйрәтәбез безнең ризыкларны пешергә. Инде гүбәдияларны, эшпошмакларны, бәлешләрне. Гөлчәчәктә кунакта дип аталган милли мәдәни мәйданчыкның эчке күренеше дә бик үзенчәлекле. Диварлары, татар өе пишмагы, чигелгән мендәрләр, йоннан әвәләп ясалган картиналар, керамик савытлар белән махсус бизәлгән. Алтын куллы осталар үзләре дә үзәк ачылышында катнашып, гүбәдия ясап карады. Шулай менә өстенә матур итеп сибеп чыгабыз. Гүбәдияләр бу очракта гүбәдиячекләр дип әйтсәк тә буладыр, мичтә пешкән арада остаханәгә җыелган халык үлән чәе белән сыйланды. Бер очтан туган батыр проектының яңа маҗаралары белән дә танышты.
Җырчы Алмаз Хөсәйнов та бик ярата икән милли ризыкларны. Интемле шәкшәк инде ул һәм гүбәдия, тагы үшпәшмәк инде. Миңа бик охшый, бик өйдә дә пешерәм үзем. Шуңа бик яратып, менә монда килдем әле ризыкны әзрәк тәмләп карарга. Җырларыбыз моңлы, милли ашларыбыз тәмле. Менә шулайрак килеп чыкты минем гүбәдия. Без аларга ясар алдыннан исемле кәгазьләр беркетеп калдырган идек. Остазлар әнә шушы матур савытларга салып, һәр кемнең гүбәдиясен үзенә тапшырды. Первая губадия. Гөлчәчәк милли мәдәни үзәгендә әле ашарга пешереп кенә калмыйлар, анда исем дә кушачаклар, шулай ук никахлар да теркәләчәк. Никахлар рәсми рәвештә дә теркәләчәк дип ышандыра оештыручылар. Мөршидә Җиһан, Илдар Галәветдинов, яңалыклар тапшыру өчен. Шығарылышыбызны актуаль әңгәмә белән дәвам итәбез. Бүген бездә кунакта Россия суд приставлары федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча баш идарәсенең махсуслаштырылган суд приставлары бүлеге хезмәткәре Динар Гыймаддинов. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Исәнмесез, Динар әфәнде? Исәнмесез. Менә инде суд приставларының махсуслаштырылган бүлеге нәрсә ул, нинди эшләр башкара һәм менә республикада инде күптән эшли торган баш идарәдән нәрсәсе белән аерыла? Суд приставларының махсус бүлеге ул махсус рәвештә үтәлә торган эшләрнең махсус бүлеге. Безнең бүлек электә эшли иде, баш идарәгә буйсына иде. Федераль суд хезмәтендә аерым махсус идарә барлыкка китерергә карары чыккач, безнең бүлек шул идарәгә буйсына башлады. Без дәүләт органнары тарафыннан суд карарларын үтәтәбез һәм инде ришвәт алучылардан штрафларны һәм инде дәүләт кеременә бурычларны түләттерәбез. Үтәлеше аеруча мөһим булган эшләрне гамәлгә ашырабыз. Ришвәт алучылардан җинаять штрафларын түләттерәбез. Дәүләт бюджетына түләүләрне 100 миллион сумнан артык бурычларны түләттерәбез. Шуннан соң социаль әһәмиятле эшләрне башкарабыз. Ул да булса дарулар белән тәэмин итү, торак белән тәэмин итү, санитар-эпидемиологик иминлекне тәэмин итү эшләрен башкарабыз. Даруларны да сезнең аша алалармы? Ничек бара бу эш? Даруларны да безнең аша алалар. Андый дарулар, препаратлар бик кыйбат булырга мөмкин. Аларның бәясе берничә миллион сум тәшкил итәргә мөмкин. Шул очракта пациент үзе, яисә бала турында сүз барганда, аның ата-анасы судка мөрәҗәгать итәргә тиеш. Суд шуннан соң препарат белән тәэмин итәргә дип карар чыгара. Аннары башкару кәгазен алгач, бу кәгазне безнең бүлекчәгә тапшырырга кирәк була. Шуннан соң суд приставы барлык мәҗбүри үтәү таләпләрен, мәҗбүриләү чараларын күрә ала. Вазифаи затларны суд карарын үтәмәгән өчен җинаять җаваплылыгына тарта ала. Аннан соң менә торак белән тәэмин итү эше дә бар дип беләбез сездә, бу ничегрәк бара? Торак белән тәэмин итү эше буенча бу бик мөһим юнәлеш. Без ятим балаларга торак белән тәэмин итүне кайгыртабыз. Татарстанда бу хәл шактый иминлекле, ләкин төрле очраклар бар. Мәсәлән, былтыр безнең 39 торак белән тәэмин итү башкарма эше бар иде. Аларның 8-е торак белән чаралар күрелә әле. Эш бара. Эшләр бара. 31-е инде торак белән тәэмин ителде. Без бу сорау буенча Мәгариф министрлыгы белән тыгыз элемтәдә торабыз. Бурычларны акчалата түләтәсезме? Әйе, әлбәттә, без бурычларны акчалата түләттерәбез. Безнең әһәмиятле юнәлеш ул Татарстан Республикасында теркәлгән барча юридик затлардан салым бурычларын түләттерү. Чөнки түләнмәгән салымнар
ул төзекләнмәгән мәктәпләр, юллар, балалар бакчалары һәм башкалар. Мәсәлән, 2023 елда без 1 миллиард 926 миллион сум салым бурычын түләттердек. Быел инде 850 миллион сум акча түләттердек. Зур эшләр башкаргансыз дип әйтәсе килә. Менә сезнең эш тәҗрибәсендә иң катлаулысы нәрсә ул? Иң катлаулы мәсьәләләр ул аеруча зур финанс чыгымнарын таләп итә торган эшләр. Инде суд карар чыгаргач, дәүләт акча бүлеп бирергә тиеш, подрядчы яулап, эшне башлап җибәрергә тиеш. Юллар, рөхсәтсез чүплекләрне бетерү белән сез ни рәвешле бәйле? Экологик проблемалар әһәмиятле һәм мөһим юнәлеш. Быел без 12 башкарма эше башлап җибәрдек. Тиз арада хөкүмәт андый чүплекләр табылган урыннарга без суд приставы тарафыннан күрсәтмәләр җибәрдек. Шул күрсәтмәләрне алгач, инде алар башкарылырга тиеш. Вазифаи затны әгәр дә судның карарын үтәми икән, без җинаять җаваплылыгына тарта алабыз. Үзеңә карата башкарушы кузгатылганмы, юкмы икәнен ничек белергә? Мәсәлән, кеше белмәскә дә мөмкин. Сез аны госуслуги сайтына кирип, шәхси кабинетка кирип карый аласыз. Шунда суд приставы мәгълүматлар да җибәрә. Онлайннан инде бурычларны түләргә дә мөмкин була. Безнең бүлектә кабул итәләр. Адресы Казан шәһәре, Курская урамы, 3нче йорт. Безгә рәхим итегез. Менә сездән нинди киңәшләр булыр икән? Бездән киңәш ул бурычларны калдырмау, барысын да түләп бару. Һәм инде суд карарлары чыкса, суд карарларын бөтенесенчә үтәп бару. Динар әфәнде, шундый файдалы киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар җат төркеме сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Авалдамба агальмын каламандыр, чаваш пәтсән тәнже бәдеттезе. Шагудыма товат пырмари хамыр, манза бұрза тован жилхемере. Ялагайзан сайрашке халькурадан, чөнже вашла пупленя жазыне. Ошта гаплай бер килзе дугатпыр, калаже чавашла кам малашне. Камвалли ширны же херю жереллен, ухсайды, шешпіл, ендежім хузангай. Ешері шеребе пір гуш хупмазар. Нарспи поэма Шаржалана Иванов. Е патриархамыр перешанманы, чаваш монашлы худ торгадезе. Букварь де Библия, алыранды тарна. Каларны чаважавыл таттамрень. Хальхамар алыба шавна тепрень кокларе. Чиспа монашлых сумменне манза. Шак самантран камике не манаре. Шук тованзем, маншул чаваш ренне. Шук тованзем, черем гадап наджух, ховалаза вариман юнома, кережебе першель зардекан мазар, хам халых шоне пара пурныжа.